Хәерле хөрмәтле фәнни гамәли конференцияда катнашучылар. Бүген без сезнең белән Марий Эл Республикасы татарларының милли проблемаларын карарга җыелдык. Халыкны этнос буларак саклау дигәндә иң беренче чиратта аның телен, гореф-гадәтләрен, тарихи яшәү территориясын өйрәнү һәм киләчәк буыннарга тапшыру мәсьәләсе калкып чыга. Чөнки халыкның тарихы, фәлсәфәсе, мәдәнияте, ышанулары буыннан буынга тапшырылып, аның халык буларак үз билгеләнү мөмкинлеген тәэмин итә торган чараларның берсе. Марий Эл Республикасында татар этносын саклау һәм үстерү проблемалары конференциясе бүгенге көндә татар халкының телен, милли мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклауның үтемле хәрәкәтенә әверелде. Әлеге чара галимнәрне бергә туплап, халык мирасына кызыксыну арттырып кына калмыйча, алга таба бу өлкәдә барлыкка килгән җитди мәсьәләләрне чишү юлларын да әзерли. Проблемы современного развития татар, они очень многосложны, и за одно выступление о них рассказать невозможно, но есть некоторые ключевые позиции. Конечно, одной из серьезных проблем, можно сказать, вызовов эпохи является то, что татарский язык теряет свои позиции. Вот по переписи 2010 года мы получили результат, когда примерно пятая часть татар сказали, что у них родной язык не татарский. То есть они же перешли полностью на другой язык. Это серьезный показатель. Но социологи говорят, что только 50% татар знают литературный язык, остальные говорят на кухонно-обиходном. Бүгінгі күнде татар тілін юғалттырмау, оны керісінше соқпау үшін нәрсе шара керек? Яһудләрдән мисал аларга. Өйрәнергә. Менә алар ял көнне бөтен яһуд кунакка бара. Яртысы кунакны кабул итә, яртысы кунакка бара. Менә шунда алар татарча түгел инде яһудча. Бөтенесендә үзләренчә эшлиләр. Дуга кылудан башлыйлар, милли ашлар белән сыйланалар, аралашалар. Анда бөтен буыннар кичкенәсеннән алып, минем шикелле олы кешеләр бер көн буе ял итәләр алар. Менә шулай итеп эшләгәндә, менә мин уйлыйм инде бу элементны татарда да саклап калып кулланырга мөмкин дип уйлыйм. Чөнки кызганыч безнең татар телен саклау өчен татар телендә аралашу җитми. Шәһәрдә дә менә күбрәк русча сөйләшәбез өчен. Менә докладларда русча тыңлана, әйтәбез русча. Шуңа күрә татарча аралашу җитми. Ул гаиләдә булырга тиеш. Ә гаиләдә генә җитми, башкалар белән дә сөйләшергә, аралашырга кирәк. То есть туган тумача арасында. Ягъни моның өчен шартларны татарлар үзләре тудырга. Үзләре кешеләрне читтән алырга кирәкми. Аны көтеп торасы түгел, үзең эшлисең. Һәм бу синнән генә тора. Башкадан түгел. Без әйтергә яратабыз инде президент әйтсен, указ чыгарсын, закон чыгарсын. Закон кирәкми, үзебез. Теләк. Менә шул җитә, телне саклау өчен. Шушы конференция. Сез инде күп конференцияларга катнашасыз, чагыштырып карый аласыз. Башка конференциялар белән чагыштырганда кайсы ягы белән аерылып торды? Монда типта конференция чынлап та күп регионнарда була. Әмма бу конференциядә мин әйтер идем, фәнни ягы шактый нык кына булды. Бу беренчедән милли Татарстаннан галимнәр килеп бәйле, әмма монда да Марий галимнәре татар тарихы буенча ике арадагы бәйлектәр турында проблема белән шөгыльләнәләр. Шуңа күрә чыгыш ясаган чыгышларын тыңлаганнан соң аны ныграк аңлыйсың. Марилар татар ягына карап торалар. Бу электә шулай булган, хәзер дә шулай. Чөнки безнең тарихи элемтәләр бик нык. Шактый иске заманнардан бирле. Ул турыда бүген әйттеләр дә. Әйтик, Казан ханлыгын руслар алган вакытта әле татарлар инде сугышып беткәннән соң да марилар шактый еллар русларга каршы сугыш алып баралар. Чөнки аларга Казан ханлыгы кирәк булган. Күп көрәшләр булды хәзерге татарларның республикасында хәлләре турында. Дөрес әйткәндә, монда татарларга үсү мөмкинлеге бар. Менә бу татар үзәге булу, бу дәүләт учреждениесе, бина булу, радио, телевидение тапшырулар алып барыла, газетта чыгып килә. Теге фольклор группаларда эшләп килә татарларның.
Әмма борчыган якларда бар халыкны, ул турыда әйтелде. Мәсәлән, катнаш никахлар күп. Рамай, менә бүгенге чараның төп максаты нидән гыйбарәт иде? Кыскача гына. Менә соңгы шыбитинде елларда менә халыкта да сәгәдә сүлпәнлек тә, битарафлык та менә бу бетерү һәм инде аңарда тагын да яңа сәяси милли үз аңны тагын да инде үстереп, тагын да аларда тагын да ни дип инде Ныгыту. ныгыту өчен менә бу чара оештырылды.